Хәзер Татарстанда иң озак яшәүче 157 кеше исәпләнә. Иң өлкән хатын-кыз Зәй районында яши, аңа быел 107 яшь тулды. Аларның барысы да пенсиядан тыш гомер озынлыгын арттыруга юнәлдерелгән башка төрле социаль ярдәм чараларыннан да файдалана. Бу турыда республика хөкүмәте йортында сөйләделәр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Республикада именият пенсиясының уртача күләме 19 000 сум. Яшәү минимумнан түбәнрәк керемнәре булган пенсионерларга федераль өстәмә түләнә. Республикада аны 62 меңнән артык кеше ала. Помимо пенсии, у нас пенсионерам предоставляются различные меры социальной поддержки. Пенсияләрдән тыш пенсионерлар федераль һәм республика дәрәҗәсендә билгеләнгән төрле социаль ярдәм чараларыннан файдалана. Ташламалардан хезмәт ветераннары, тыл хезмәтчәннәре, Бөек Ватан сугышы инвалидлары һәм сугышта катнашучылар файдалана. Хәзер республикада халыкның 4тән 1 өлеше 914 мең кеше пенсионерлар. Ел сайын республика оларга ярдәмгә акча бүлеп бирә. Әйтик, быел 3 миллиард сум ярым акча юнәлдерелгән. 80 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә аерым игътибар бирелә. Республикада алар 137 мең. Есть возможность увеличить свою пенсию каждый месяц на 1200 рублей. Ой сайын истәмә 1200 сум алу мөмкинлеге бар. Без Татарстанда гражданнар җыеннарында, телевидениеда, радиода түләүләр турында сөйлибез. Әлеге түләүләре булмаган һәр өлкән кешегә шалтыратабыз, аңлатабыз, чакырабыз. Рәсмиләштерү өчен барысын да эшлибез. Демография илкүләм проекты буенча республикада өлкәннәрне тәрбиягә алган гаилә проекты тормышка ашырыла. 34 ялгыз өлкән кеше үз гаиләсен тапкан. Татарстанда барлыгы 6 меңгә якын өлкән яшьтәге кеше төрле социаль хезмәтләрдән файдалана. Алар өчен районнарда махсус гериатрия кабинетлары ачылды. У нас задан тренд по модернизации участковых больниц в сельской местности для... Авыл җирендәге участок хастаханәләрен ремонтлауга тренд бирелде. Ул 65 яшьтән өлкәнрәкләргә исәпләнгән. Әлеге проект Апас районында гамәлгә ашырылды. 40 ятаклы стационар эшли. Пенсиядә дә эшләүне дәвам итүчеләр өчен компьютерга, башка белгечлекләргә өйрәтү дәресләре үткәрелә. Аларны хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләргә чакыралар. Ания Гыйбадуллина, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.